ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, иксез-чиксез нигъмәтләре белән тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә бөтен эшләребездә үрнәк булып торучы ахыр заман пәйгамбәренә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Әйтеп уздык юлбашчыбыз дип. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм юлбашчыбыз. Ул безнең җитәкчебез. Ул безнең өчен үрнәк дибез. Хәтта без, җәмәгать, шушы җомга намазында мәчеттә утыручылар бик күп хәдисләрне дә беләбез. Хәтта аятларны да беләбез. Әгәр дә берәр аятның башын, мәгънәсен сөйли башласа, без аның дәвамын искә төшерәбез. Тәрҗемәсен, аңлатмасын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләре турында сүз чыкса, хәтта бер-берләребезне бүлдереп, ахырын сөйләп бетерергә мөмкинбез. Тагы бер кат сөйләсәң, бу хәдисне инде без ишеттек. Бу хәдисне инде без беләбез дип әйтергә мөмкинбез. Ләкин, җәмәгать, кыямәт көнендә менә шушы белгәннәребез хакында соралмыйча, белгәннәребез белән нинди гамәлләр кылганлыгыбыз хакында соралмыйча, аякларыбыз кыямәт мәйданында, мәхшәр мәйданында урыныннан кузгалмаячак. Бишенче сорау, җәмәгать. Дүрт, биш сорауның бишенчесе, иң катлаулысы: Мәзә гамилә фимә галим. Гыйлем алганнан соң нинди гамәл кылдыгыз? Бу, җәмәгать, каты сорау булачак. وَمَا تُجْزَوْنَ وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Сезгә җәза бирелмәячәк иллә мәгәр җәза, ягъни бүләк, ягъни җәза ике төрле була: начар җәза, яхшы җәза. Белгәннәрегез белән шушы гамәл кылган булсагыз, шушы гамәлләрегезгә карата гына биреләчәк җәза. Аллаһ Тәгалә әйтә Ясин сүрәсендә: Сумма латусалунна, карагыз. Суммә аннары ләтүсьәлүннә, һичшиксез соралачаксыз нигъмәтләр хакында. Аяк нигъмәте, кул нигъмәте, күз нигъмәте, тел нигъмәте, колак нигъмәте һәм башка нигъмәтләр. Сезгә хәтле яшәгән кешеләргә булган нигъмәтләр сезгә булмады. Сезгә булды, аларга булмады, сезгә булды дип Аллаһ Тәгалә сораячак. Авыруларны китерәчәк, сау-сәламәтләрне китерәчәк. Сукырларны китерәчәк, күзлеләрне китерәчәк бер якка, чагыштырыр өчен. Фәкыйрьләрне китерәчәк, байларны китерәчәк. Җәмәгать, безнең иманнарыбыз шуның кадәр зәгыйфь. Без хәтта шушы ишеткән аятләрдән һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән хадисләреннән дәрес алып, иманнарыбызны куәтли алмыйбыз. Безгә инде ул хадисләрне ишетү ул гадәткә керде. Без ул хадисләрне ишеткән вакытта, сахих булган хадисләрне ишеткән вакытта, менә монда безнең каршыбызга пәйгамбәребез үзе сөйләгән кебек иттереп күз алдына килми һәм без анарга игътибар итмибез, иманның зәгыйфьлеген шуннан карабыз. Бер хадисне җәмәгать искә төшерим. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Сәбәатун юзиллухумуллаһу фи зиллихи ла яума ла зилла илля зиллух." Кыямәт көнендә бүтән күләгә булмаган вакытта, ди, күләгә ышык урын. Нинди нәрсәдән? Кояштан. Бүтән күләгә, Аллаһ Тәгаләнең күләгәсеннән, гареш күләгәсеннән башка бүтән күләгә булмаган вакытта Аллаһ Тәгалә җиде төрле төркем кешене үз күләгәсенә алыр ди. Менә җәмәгать эсселәр булды. Яңгыр теләдек, догалар кылдык, эй Раббыбыз, яңгыр дип. Яңгыр кирәк дип әйтеп. Яңгыр яумый җәмәгать анда. Кояш. Вентилятор кабызып булмый. Юк. Җил исми салкын җилләр. Кондиционерлар кабызып булмый. Җилпергә әйбер дә юк. Хәтта ул булса да файда итми. Кояш баш өстендә тора. Нәрсә диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи Җиде төркем кешене ала үзенең ышыгына. Җәмәгать, кайсыбыз теләми шул ышыкка эләгергә? Беркем дә хәзер әйтмәячәк, мин теләмим дип. Ләкин чын мәгънәсендәге теләү, шушы ышыкка эләгергә теләү, шушы күләгәгә, ул гамәлдә күренә. Раҗулун мугаллакун кальбуху бил мәсаҗид. Шуларның берсе. Өченче булып килә. Хәдистә. Кеше бер кеше ди, ират. Ират калебе мәчеттә эленеп калган кеше ди. Тәне каядыр йөри, тәне каядыр йөри, гәүдәсе. Эшкә бара, басуга чыга, Көтүдә кем кайда, ләкин кальбе мәчеттә. Уйлап карыйк. Үзебезне җәмәгать уйлап карыйк. Безнең мәчеттән чыгып киткәннән соң, җомгадан чыгып киткәннән соң, киредән йөрәгем калды бит шушында мәчеттә дип әйтеп, йөрәгебез кая кире әйләнеп кайту, сагыну, Өзелеп сагыну, мәчетне өзелеп сагыну бармы? Бу мөэминнең сыйфаты, тәкъваларның сыйфаты. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фихи риҗалун юридуна ай ятатаххару" ди. Ул мәчеттә ди, хата гөнаһларыннан паклар, пакланырга тели торган кешеләр ди. Хәтта җәмәгать мәчеткә килгән кешеләр монда тәннәре монда, кайбер кешеләрнең тәннәре монда була. Тәннәре монда, калебе өйдә кала. Мәчеткә килгән очракта да кешеләрнең тәннәре монда була, калебләре өйдә. Калебләре Кадер башка җирдә җәмәгать. Кем нәрсә белән шөгыльләнә? Калеб уйлый, менә җомгадан соң менә шушыны эшләргә. Икендегә килү турында уйламый. Ахшамга килү турында уйламый. Ястүгә килү турында уйламый. Җәмәгать уйласа да, барып кайтыйм инде, ярар, көненә бер көн барырга кирәк бит инде, дип әйтеп, эше беткәннән соң киенеп, ясанып шунда гына җәмәгать эшен калдырып килү турында уйламый. Бер мисал, җәмәгать, әгәр дә мәчеттән чыгып киткән вакытта эчендә саллы гына сумма салынган бумажник онытылып калды ди. Мәчеттә. Шунда кайбер. Тәһарәт алган җирдә тәһарәт ханәдәме, намаз укый торган җирендәме, тәрәз төбендәме? Капшап карыйсың кесәңне. Юк, бумажник. Кая, мәчеттә Менә җәмәгать, бер 100 мең акчасы бар. Кире киләчәксең җәмәгать. Икенче намаз җиткәнне көтеп тормыйча кире киләчәксең һәм алачаксың. Менә бу эленеп калу, менә бу эленеп калу. Җәмәгать, безнең калебләребез бәйле менә шушы әйберләргә. Кайберләренең футболга, хоккейга бәйле. Ат җигеп, атка утырган шикелле машиналарга бензин салып, җәмәгать шәһәргә баралар, хоккей карарга. Менә нәрсәгә бәйле калеб. Бу җәмәгать безнең иманыбызның зәгыйфьлеге. Янәшәдә генә мәчеткә килә алмыйбыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Салатул җәмәгати тафдулу" Раваху Бухари ва Муслим, Муслим һәм Бухари риваятендә. Әгәр бер кешенең ди, җәмәгатьтә, мәсҗидтә укыла торган намазы ди, үзе генә укыган намазга караганда 27 тапкыр артык. Яки икенче хәдистә 25 тапкыр артык ди. 27 һәм 25. Без дә моны беләбез, ничә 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 тапкыр ишеттек. Миллион булмасын инде, җәмәгать. 100 тапкыр, 100дән артык ишеттек. Әйтик, күз алдына китерик, бу авылда бер кеше эшкә керде. Сәгате 1000 сум. Андый эш булса, сәгате 1000 сум. Дип әйтәләр. Бер көн, аена түгел, сәгате бер 1000. Моннан бер 5-6 километр ераклыкта, әйтик, күрше авылда шул ук эш сәгате 25 мең. Яки 27 мең. Җәмәгать, бу чагыштырулар болай гына әйтелми. Без пәйгамбәребез әйткән сәвапка кызыкмыйбыз. Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә ул сәвапны, пәйгамбәребез түгел. Без анарга кызыкмыйбыз. Без акчага кызыгабыз. Күрше авылда 5-6 километр. Менә мәсәлән, безнең күрше авыл дип әйтик. Монда сәгатенә 1 мең, тегендә 25 мең. 5-6 мең, 5-6 километрны велосипед беләнме, машина беләнме, җәяү булса да барачакбыз, чөнки сәгатенә 25 мең түлиләр. Монда җәмәгать Аллаһ Тәгалә сәгатенә дими, 5-10 минутка. Ләкин көчеңне, ихтыярыңны Аллаһ ризалыгы өчен дип җыеп, җыйнаштырып китәргә кирәк мәчеткә. Моны көчле рухлы, иманлы бәндәләр генә эшли ала, җәмәгать. Нәрсә ул 25 мең сум сәгатенә? Сәвап белән чагыштырган вакытта. Әгәр дә без менә шушының икесен чагыштырырга өйрәнсәк, менә шушының кадерен белсәк, җәмәгать, менә бу кеше тәкъвалыкка ирешкән була. Ничек ул күңел калеб мәчеттә булырга мөмкин? Мисал, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үлем чире белән чирләп яткан вакытында ястү намазына азан әйтелә. Аңсыз пәйгамбәребез ишетми. Аны уяталар. Эй Аллаһ илчесе, азан әйтелде бит. Халык көтә. Китерегез су ди, зур савыт белән су. Шушы савыт белән салкын суны алып өстенә сибә, тәнен, тәне яна җәмәгать, температура, лихорадка. Өстенә сибә, кай, кайнарын бетерер өчен, хәл кертер өчен. Саллаллаху алейхи ва саллям. Укырга чыгарга, мәчет. Мәчеткә барырга укырга чыгарга бүлмәсеннән. Тәне суынгач, торып басырга, ике якка таянып торып басырга тели дә, аңын югалта да егыла. Бераздан тагын аңына килә дә, намаз укыдылармы кешеләр? Юк, сине көтәләр дигәч, тагын су сорый. Тагын бу җәмәгать өч тапкыр кабатлана, өчесендә дә аңын югалтып егыла. Торган вакытында. Менә җәмәгать күңелең мәчеттә булуы. Без әйттек, юлбашчыбыз дидек, җитәкчебез дидек, үрнәк дидек. Аллаһ Тәгалә әйтте, ул сезгә үрнәк диде. Юк, җәмәгать, бәл туъсирунал хаятад дөнья, Аллаһ Тәгалә хак әйтә, ләкин ди, сез ди, дөньяны күбрәк телисез ди, җәмәгать. Шуннан соң Әбу Бәкер укытсын ди. Әбу Бәкер җомга, шимбә, якшәмбе укыта. Өч көн. Чыга алмый пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи Дүртенче көнне, дүшәмбе көнне, вафат булган көнне хәле яхшырып киткән кебек була. Шунда Габбасны, радияллаһу анһу, абзыйсы һәм Галине чакырып, ике ягына тотынып, таянып, Гали әйтә, радияллаһу анһу, аяклары өстерәлеп бара иде. Мәчеткә алып баралар. Бу җәмәгать шушында укылган соңгы намазы була, шунда шул көнне вафат була. Икенде намазыннан. Менә җәмәгать Пәйгамбәребезнең тәне бүлмәсендә яткан калебе мәчеттә. Тәне калебе белән кушылгач, Аллаһ Тәгалә үз хозурына ала. Фи буютин әзина Аллаһу ан турфага ва юзкара фиха исмуху юсаббиху лаху фиха бил гудуи вал асал. Аллаһ йорты булган мәчетләрдә ди. Аллаһ Тәгалә рөхсәт бирде яки әмер итте ди. Иртәләрен һәм кичләрен ди тәсбих әйтергә ди, шушында намазларга килергә мәчеткә. Тәсбихлар әйтергә. Аннары әйтә, риҗалун, анда ди ирләр ди җәмәгать, ирләр, кешеләр дими. Ирләр, анда ди чын ирләр ди, риҗалун. Бил удуи вәл асал. Шушы иртәләрен һәм кичләрен ди. Анда ди ирләр ди килеп ди намаз укыйлар ди. Чөнки аларны ди алдамый ди дөнья тормышы ди. Ла тулһихим тиҗаратун ва ла байгун ан зикрилләһ. Намаз укудан ди, шушында килеп намаз укудан. Аларны алдамый ди бер, бер нәрсә. Авыштырмый ди калебләрен. Менә җәмәгать безнең иманнарыбыз шушының хәтле зәгыйфь икәнлекне менә шушы кыссалардан аңлыйбыз. Пәйгамбәребезнең бер сәхабәсенең улы яки инде бер сәхабәсенең оныгы дип әйтик, Гамир ибн Абдулла. Абдулла ибн Зубайр. Гамир ибн Абдулла бу табигыйн, бер сәхабәнең улы. Бер вакытны мәчеткә килә җәмәгать икенче рәткә эләгә. Шуңа борчыла. Башыма акыл кергәннән бирле ди. Намаз башланганчы килә идем ди, беренче рәттә укый идем ди. Икенче рәткә эләктем. Икенче рәткә эләккәне өчен борчыла. Чирләп киткәннән соң җәмәгать чирли, бик каты чирли. Алып барырга куша мәчеткә. Янындагы кешеләр әйтәләр, син чирле. Чирле бит, Аллаһ Тәгалә сиңа гозерен биргән. Син чирле, мәчеткә барма, укы өйдә, яткан урыныңда утырган килеш ничек булдыра аласың, син чирле дигәч, нәрсә дип әйтә җәмәгать? Шушы тәбигыйн нәрсә дип әйтә? Аллаһ Тәгаләнең чакырган тавышын ишетеп, ничек килмәскә булдырыйм ди. Аллаһ Тәгаләнең чакыручысы чакыра ди. Күз алдына китерик, күпме без азан ишеттек өйләребездә. Күпме азан ишеттек өйләребездә. Аллаһ Тәгалә биргән куллар, аяклар белән эшләгән вакытлар, рәхәтләнеп эшләгән вакытларыбызда кайчан без ишеткәннән соң килдек, ягъни кайбер кешеләр, кайчан? Чирләгәннән соң алып киләләр шушы Гамир ибн Абдулланы китереп бастыралар. Сәҗдәдә вакытта вафат була. Сәҗдәдә вакытта улларыннан сорыйлар. Уллары әйтә: Һәр көнне ди сорый иде, эй Раббым, хәерле үлем насыйп ит дип әйтә. Гомер буе сораган, хәерле үлем насыйп ит дип. Ул хәерле улым, үлем җәмәгать бер каян да ул кинәт кенә килми, ул кәсеп иткәннән килә. Ва әмма ман сакулат мавазинуху, берәүнең ди үлчәве авыр булса ди, ул фахуа фи гыйшатир радия. Күпме укыйбыз? Ул үзе риза булган тормышта булыр ди җәннәттә. Ягъни ул изгелек үлчәвен ничек, кайчан, нәрсә белән тутырырга була? Икенче кеше җәмәгать. Галимнәрдән булган Мухаммад ибн Мухаммад ибн Хафиф дигән кеше. Паралич суга. Ярты ягы. Без аны инсульт диябез һәм башка инфаркт. Ул вакытта да булган шушылай ярты ягы эшләми. Ахшам намазына азан әйтелгән вакытта, җәмәгать. Ахшам намазы дигәннән, Рамазан аендагы безнең ахшамга йөрүче кешеләребез кайда? Рамазан аендагы ахшамга дип килә торган кешеләребез кайда? Ул ахшамга дип киленде микән, әллә башка нәрсәгә? Ахшам намазына азан әйтелгәннән соң, күтәреп алып барыгыз мине мәчеткә, ди. Исләре китә, ничек син ярты ягың эшләми? Ничек, ничек сине мәчеткә алып барыйк? Сиңа бит Аллаһ Тәгалә рөхсәт бирде. Дигәч, Мухаммед ибн Хафиф рахимахуллах нәрсә дип әйтә? Белегез, әгәр дә мәчеттә азан әйтелде икән, хайя алас-салах. Аманат, ишеттең, аманат, колагыңа аманат керде. Хайя алал-фалах. Ашыгыгыз котылырга. Шушы сүзләрне ишетеп, ди, мине мәчеттә күрмәсәгез, белегез, мин кабердә, ди. Мин кабердә булырмын, ди. Бүтәнчә мине мәчеттә күрмәс өчен сәбәпләр юк, ди. Менә боларның җәмәгать күңелләре мәчеттә булган. Менә болар мугаллакун кальбуху бил мәсаҗид. Мәчетләрдә калебләре калган кешеләр. Җәмәгать мәчетләрне ярат, ярату иман билгесе. Мәчетләрне яратмау иманның зәгыйфьлеге генә түгел, нәрсәдер? Мәчетләрне ярату иманның билгесе. Шуңа күрә шушы кыска гына булган гомерләребезне яшәп, бу дөньядан киткәннән соң кыямәт көнендә ник изгелекләрне, шушы гамәлләрне аз кылдым икән, ник үтәмәдем икән, мөмкинчелектән ник файдаланмадым икән дип үкенергә туры килмәсен өчен нәрсә эшләргә икәнлеген беләбез, җәмәгать. Аллаһ субханаху ва тааля иманыбызга куәт, тәкъвалыкларыбызны бирсә иде. Аллаһ Раббыбыз дөньялыкта шушы кыска гына биргән гомеребезне үзенең ризалыгы өчен үткәреп, дөньябызны да кәсеп итеп, ахирәтебез турында уйлап, мәңгелек ахирәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирә торган көннәребез хакында үз-үзебезне хисап итеп, изге гамәлләребезне алдан туплап, гамәлләр кылып яшәргә Раббым Аллаһ Тәгалә үзе насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.